Барыгызны да сәламлыйм. Минем исемем Раиля Вагапова. Мин Фаберле компаниясының өлкән директоры. Әлеге видеода мин сезгә ничек итеп мин Фаберле компаниясына килдем, ничек итеп мин монда үстем, өлкән директорга җитүем турында сөйләрмен. Монда килүем минем шундый кызык булды. Мин гомумән алганда үземнең тормышымны челтәрле бизнес, гомумән алганда сетевой белән бәйләрмен дип уйламаган идем. Мин инде болай үзе актив кеше. Бала чактан шундай актив булганмын, төрле нәрсәләр белән кызыксынганмын инде. Студент чакта да инде шулай. Ләкин менә шушы тормыш юлымны әле тагын яңа хобби, челтәрле бизнес белән бәйләвем бик кызык инде. Ничек дип әйтим, мин авылда туып үстем. Авылдан мәктәпне бетергәч, Казанга килгәч, инде мин сетевой компаниялар белән таныша башладым. Oriflame, Avon һәм студент чакта Oriflame'га язылган идем мин башта. Мин Oriflame'да 1-3 ел кулланучы булдым. Мин анда бик актив идем, кулланучы булсам да, нишләптер миңа бизнесны бик яхшылап аңлатмадылар, андый наставнигым булмады. Мин инде үз өчен үземә генә кирәкле белер алырмын. Әкренләп инде мин Avon компаниясына киттем, анда инде 6 ел булдым, кулланучы булып тордым. Студент чакта үзегез беләсез, арзан кирәк, студентларның акчалары юк бит инде аның. Менә шул Avon'да арзан гына продукция дип шулай итеп кулланучы булып тордым, танышларыма, дусларыма заказлар ясап инде. Болай миңа аңлатучы булмады, бизнес турында сөйләүче булмады. Бары тик куллану ягыннан гына мин хәбәрдар идем. Һәм шушы Avon'да эшләгәндә, шул 6нчы елларында инде мин әкренләп дин белән тагын да кызыксына башладым, көчлерәк инде Аллаһ Тәгаләгә якынайдым дип әйтим инде. Намаз укый башладым әкренләп, өйрәнә башладым. Һәм инде минем алдымда хәләллек туды, хәләл яшәү рәвеше, гомумән алганда хәләл продукция. Һәм менә шуннан инде мин эзләнә башладым. Avon'да сертификат та юк, бер нәрсә дә юк. Карыйм әле, мин әйтәм, бар микән шундый компаниялар, менә ассортименты әйбәт булган һәм хәләл продукция җитештерә торган. Эзли башладым, килеп эләктем мин интернетта 2 компанияга, берсе Pharmacy, икенчесе Faberlic. Икесе дә миңа бик ошады. Ләкин сайлау ягыннан мин инде Faberlicны сайладым, чөнки ассортимент бик зур. Телисең икән инде аяк кием аласың, телисең икән инде өстеңә кием аласың, әйме? Өйдә җыештыра торган теге кирәкле көнкүреш товарлары дисезме, савыт-саба юа торган маны менә бөтенсен тезеп китсәң, инде монда нәрсә генә юк. Шаккаттым, киемнәргә кадәр бар. Мәйтәм, минем мәхәббәт икән бу, дип инде бу ассортиментка гашык булдым. Гашык булдым да, ләкин тиз генә язылырга да ашыкмадым. Башта бит инде продукцияны кулланып карыйсы килә, үзегез беләсез. Уйланып йөрдем шулай, интернетларда карап утырдым инде, әле тиз генә язылырга ашыкмадым. Менә эштә берсендә төшке аш вакытында урамда йөри идем, шундый вывеска тора инде бер бинада язылган Faberlic дигән инде шул эшләү вакытлары язылган. Әйтәм, кирип карыйм әле нәрсә икән бу, дип, нинди офис икән дип, шулай итеп кирип киттем монда. Бер матур гына мөлаем хатын утыра иде. Ул инде миңа ничек дип әйтим, каталог тәкъдим итте. Мин сорагач инде сатып алып чыктым, заказ бирегез дип, шулай итеп аңлатып чыгарып җибәрде. Мин инде кайттым, шаккаттым бу ассортиментка, берничә әйбер шулай итеп заказ биреп карадым. Иң беренче заказ биргән әйберем шул савытлар юа торган булды инде. Мин инде кечкенә генә суммага заказ бирдем. Бик ошады миңа, 1-2 тапкыр заказ ясаганмындыр инде. Шуннан соң инде уйлый башладым, нишләп әле мин кешедән алыйм, үземә язылырга кирәк, 20% скидка бит инде акча. Faberlic'ка язылган кешеләр 1000 генә заказ ясасалар да 20% скидка алалар. Мин инде моңа кызыктым. Гомумән алганда миңа кирәк иде инде алмаштырырга, үземнең алыштырырга, менә бу Avon'нан китергә, Faberlic'ка күчәргә. Шулай итеп инде мин әкренләп эзләнә башладым. Кемгә язылырга, кем астына язылырга дигәндәй. Интернеттан таптым мин бер яулыклы ханымны. Ни өчен яулыклы? Үзегез беләсез, дингә якынайгач, дин ягыннан якынрак кеше эзли башлыйсың. Ул инде шундый матур итеп бизнесны аңлата бер видеосында. Мин моңа сокландым. Шундый түгәрәкләр ясый, ничек итеп команда белән эшләргә, ничек итеп менә шундый пәрәвез иттереп, бик матур иттереп бу инде аңлата. Бик кызыктырды бу мине. Яздым мин моңа, хәерле көн, мин Faberlic белән кызыксынам, мине яздыра алмассыз микән? Ярый, яздырам ди. Мин дә сорадым инде, моның ничегрәк эшләү рәвеше дип инде. Ул миңа әйтте, 50 бал ясарга кирәк һәм 5 кеше чакырырга. Шундый система белән эшлибез дип ярар. Мин инде шул көн эшли башладым, 7 кеше таптым шул 2 көн эчендә. Менә 2 көн эчендә дип әйтәм, чөнки беренче көндә, икенче көндә мине яздыручы булмады. 3 көн диярлек яздыручы булмады. 3нче көн үткәндә генә мин эзләнә башладым. Яздырмаганнар. Ни өчен яздырмыйлар дип шаккаттым инде. Чөнки мин инде 7 кеше тапкан идем, 50 бал ясарлык товарым җыелган иде. Мин моңа язам инде хәзер бу Мәдинә исемле ханымга. Мин яздыручы булмады, миңа ничек язылырга дип яңадан улай шаккатты инде. Хәзер кызларга әйтәм, алар сиңа чыкмадылармы дип. Һәм мине яздырып куйдылар.
смска килә бит инде язылгач, баш консультант дип шулай итеп безгә бит инде смска килә, анда үзеңнең наставнигыңның номерын күрә аласың. Мин инде яздым әлеге наставникка, Эмина дип язылган иде анда, шулай итеп исәнләштем дә инде. Мин сезнең оста икән, сез минем наставник икәнсез дип, миңа аңлатып китегез әле дип, урыс телендә язам, суд бизнесы дип шулай итеп сорап инде, асылын аңлатып китегез әле бу бизнесның дип. Ул миңа шундый кызык кына җавап бирде. Мин кулланучы гына 4 елга бер заказ бирәм инде, шулай итеп кызык итеп куйдым, шаккаттым инде. Бик күңелем төште, минем наставник юк икән дип. Анасы мин яңадан шушы Мәдинә ханымга язып, анда кызларга язып дигәндәй, ул мине таныштырды кызлар белән инде минем өстәге бер-ике кеше белән, һәм ул мине группага кушты. Шул группада утырдым инде. Әзрәк информация киләдери, новинкалар турында, каталог турында. Ә болай менә тотып алып, әйдә эшлибез, шулай эшлибез, менә шундый система, әйдә менә бүген утыр, шуны эшлә, иртәгә шуны эшлә, дип алай итеп аңлатучы да булмады, сөйләүче дә булмады. Шулай итеп мин бер ел утырдым. Мин инде нәтиҗәм юк дип әйтә алмыйм, мин 3% консультант идем, беренче айдан ук мин 3%, чөнки мин бик тырыштым. 6%-ка кадәр утырдым, 2 ел диярлек. 2 ел ярымдыр бәлки, даже күбрәк. 2 ел ярым гына түгел, күбрәк тә, 3 елга якын. Менә көннәрдән бер көндә шул 2 ел ярым булган микән инде, теге плюс-минус марафон турында ссылка килә әлеге группага. Мин торган группага инде. Пчелка дигән группа инде ул безнең. Монда инде Дагестан халкы утыра. Әйткәнемчә, мин мөселман кешеләренә язылдым. Дагестан структурасы турыдан-туры, менә мин Татарстандан бит инде Дагестан структурасын дәвам итүче буларак, инде минем хәзер структурам, без Салман структурабыз белән Дагестан структурасын дәвам итәбез Татарстанда. Һәм мин бу марафонга килеп кердем, ссылка буенча, эләктем бик яхшы гына. Көн саен монда безне эшләттеләр. Эшләдек инде, эшләп карадык. Бик ошады, һәрбер биремен эшләдем. Яны аны үткәрде безнең иң өстәге директорыбыз, вышестоящий директорыбыз инде иң өстәге Марьяна Умарова. Үзем. Мин сокландым ул хатынга, ул ханымга шаккаттырган кеше икән, ул бер тик тормый торган кеше икән. Мин сокландым дөресен әйткәндә. Бик теләп, бик рәхәтләнеп катнаштым һәм беренче җиңүчеләр исемлегенә дә кертдем инде. Ул әле анда акчалата призлар да биргән безгә, миңа бик ошады. Шуннан соң әлеге марафон тәмамланды. Мин инде шундый батарейка шикелле бу марафоннан соң мин инде аңладым ничек эшләргә кирәк икән һәм тотындым эшләргә. Ләкин барыбер әле марафондагы биремнәрне мин шулай көн саен эшләргә дәвам иттем инде, аңладым, менә димәк шушында әйберләр эшләргә кирәк икән. Ләкин шулай да әле бит әле миңа белә әйтеп баручы булмагач, үзегез беләсез, аны бит әле бирем генә эшләү түгел. Син көн саен нинди дә булса, нәрсәдер алырга тиешсең үзең наставнигыңнан. Көн саен булмаса да син менә аралашырга тиеш. Бирем эшләү инде. Ул бит әле үзеңне дисциплинага да салырга кирәк. Ә дисциплинага менә дөрес юнәлеш биреп син менә тибеп торучы кеше булырга тиеш минем. Тибеп тору дип инде шундый бик кырыс яңгыраймын, ләкин шулай да ул наставник булырга тиеш. Һәм менә шулай бик кызык итеп кенә мин эшләп киттем һәм минем бик тә инде үземнең команданы үстерәсем килде, кайда булса очрашуга барып кайтасым килде, тыңлыйсым килде шундый зур кешеләрне. Һәм ишетеп алдым, Мәскәүдә конференция буласын. Мин бит инде үзем менә, минем наставнигым юк, минем командам юк, минем бар кулланучылар аста. Һәм менә шул бер кешем бар инде үземнең дус кызым килде миңа бизнеска дип килде, башка кешем юк инде. Без әкренләп шулай итеп эшләп утырдык инде. Ул 3% консультант иде, мин 6%. 6%-тан күтәрелә алмадым инде. Һәм ул елларны инде бик күп кеше кушкан идем, мин бик күп кеше куштым. Ул кешеләр белән эшләмәдем, ул минем төп зур хатам булды. Кеше куштым, бер 50ләп кеше кушканмындыр менә анда май аенда гына, хәтерләмим, бер айда бик күп куштым мин кеше. Минем астагылар да куштылар. Бер-ике кеше бар инде шундай. Эшләмәсәләр дә кеше чакыралар иде инде. Айберләре. Ләкин без ничектер эшләп китә алмадык. Ул кешеләр белән эшләмәдек, ул безнең төп хатам. Минем иң зур хатам менә шул кешеләр белән эшләмәү. Кешене мин бик эшләп чакыра идем. Каталогка 7-8-10 кешегә кадәр киләдер минем, ләкин эшләмәдем. Менә шул зур хата булган. Менә тагын дәвам итәм инде, әзрәк читкә киттем бераз. Шул конференция турында ишетеп алгач, мин инде шушы конференцияга бару теләге белән бик озак яшәдем. Берничә атналар. Кем белән барыйм, ничек итеп иремә әйтим, тормыш иптәшемә әйттем инде, менә әйтәм, шунда катнашасым килә, Мәскәүдә икән конференция дип, ничек барып булыр икән дип. Бар инде дә, ничә бармаска да инде, менә шунда итеп җавап биргәч, миңа мин инде кунакланып киттем, тормыш иптәшем теге шундай уңай итеп миңа җавап кайтаргач, димәк, ризалык булды тормыш иптәшемнән. Хәзер эзлибез алга таба юллар. Теләк зур бит инде. Шушы Марьяна Умарованың структурасына яздым. Казанда, Татарстанда, бәлки кызлар беләлегез конференцияда катнашучы яисә баручыгыз бардыр. Мине үзегез белә алыгыз әле дип, шулай итеп мин язып куйган идем. Миңа яздылар, Ләйсән бар сезнең Алабугадан дип инде яздылар. Мин инде шулай Ләйсәнгә яздым Алабуганыкына. Ул директор хәзерге көндә. Миңа ул язган иде җавап, Райля ди, без барабыз, әйдә ди, без бик шат ди инде. Ләкин ди, син Казанда яшәгәч ди, сиңа Гүзәл Ануллина белән танышырга кирәк. Гүзәлгә яза әле син ди, ул ди Казандагы бит ул конференцияга җыйна ди. Мин шулай итеп әлеге Гүзәлне ВКонтакте җилдәреннән эзләп таптым, яздым. Ул бик
риза булды, әйдәде, мин бик шат ди, танышуыма дип, шулай итеп без аның белән Мәскәүгә барганда бергә танышып, шулай итеп кызык конференцияга киттек инде. Әлеге конференция минем үсешемнең беренче адымнары булган икән. Бу конференцияда мин бик канатландым. Анда бөтен кешеләр чыгалар сәхнәгә, зур-зур чиклар тотып чыгалар инде. Шаккатып утырдым, әйтәм, шундый бәләкәй кешеләр, шундый карт кешеләр дә әйтәм сәхнәгә чыга. Мин кемнән ким, шундый гади кешеләр сәхнәгә чыга. Шаккаттым инде. Әле Гүзәлне дә чыгардылар сәхнәгә. Мин инде тагын да шаккаттым инде. Менә бит Казанда яшәп, шундый әйтәм яшь кыз минем шикелле бер яшьтә сәхнәгә чыккан. Мин кемнән ким? Аннан соң таджиктан бер таджик кешесе мине бик тәэсирләнде минем таджик кешесеннән. Сәхнәгә чыгып, чыгыш ясады инде ул. Шундый сөйли, сез менә шундый наставник булыгыз ди. Ничек дип әйтте, шундый кызык итеп әйтте, урыс фразасы белән инде. Үзегез теләгән, үзегезгә нинди наставник телисез, шундый наставник булыгыз ди. Үзегезгә нинди наставник телисез? Мин ул әйтә шундый, наставниклардан өмет итеп утырмагыз, сез үзегез наставник булырга тиешсез. Наставник кырылыр бойда бойды өстәгеләр ди. Сез менә үзегезгә менә нинди наставник телисез? Наставник безнең белән эшләмим дип әйтмәгез ди. Сез үзегез эшләргә тиешсез ди. Һәм сез шундый менә наставник булырга тиеш ди. Менә команданы үстерергә тиешсез ди. Үзегез эшләгез ди командагыз белән. Шуннан соң мин шаккаттым инде. Бу әйтергә. Мин әйтәм, мин бит шундый наставник булган. Ярар мине белән эшләмәсеннәр. Минем мине белмәсеннәр дәйме? Мин бит үзем шундый наставник булган. Менә кызык бит инде ул. Синең менә наставнигың шундый сертификатлар бирәләр, сине котлыйлар. Менә мин шундый бергән чик дип мәхрүм идем. Мине менә әзрәк үскәч кенә күрә башладылар. Өстәгеләр инде алар да теге турдан-тур наставникларым түгел. Рәхмәт инде аларга. Болай ул бит менә рәхәт. Менә мин кайттым да шул Мәскәүдән. Әйтәм, тукта Рәйлә, син шундый наставник булырга тиеш бит дип. Ишеннән да мин тотындым. Кем менә нинди уңышка ирешә, һәрберсен котларга имен. Бүләкләр бирергә, үсендерергә, һәрберсен үстерергә. Аннан соң команда белән эшли башладым. Шул Мәскәүдән кайткач инде миңа нидер шок булды. Мин кайтуга тотындым. Менә алып кирдем сумкаларны, ул сумканы бушату юк инде. Кызларга да дус кызыма шалтыртып, әйдә обучение ясыйбыз, иртәгәдән 3-4 кешем бар, всё, шул 3-4 кешене кертәм. Бетте китте ясыйбыз дип, шулай итеп без утырып обучение үткәрдек. Менә шуннан мин тотындым эшләргә. Һәрбер кешене группага кушып, һәрберсе белән эшләп. Һәм шул вакытта инде Мария Номарова әйткән иде, форум үткәрәм дип Дагестанда, ләкин анда лидер званиесына җитәргә кирәк дип әйтте инде. Бу вакытта инде без инде Мәскәүдән кайттык та Гүзәл белән, әле без очрашу үткәрергә җыендык. Очрашу үткәрдек әле без. Ул очрашу бик зур булды инде. Анда Гүзәл үзенең кешеләрен чакырды, тагын кунаклар килде безнең башка структура фаберлеге инде шул Умарованың структурасына. Һәм инде мин килдем, минем инде командам юк, шул дус кызым килде. Без бик яхшы мероприятие үткәрдек. Шул вакытта менә әйткәнемчә Мария Номарова форум турында әйтте Дагестанда 2 ай тоторга кирәк лидер статусын. Мин әле 6% консультант кына. Һәм беләсезме, шунда барыр өчен мин лидер булырга уйладым. Акчам да юк инде, ул кадәр күп заказ бирергә дә клиентларым да юк инде, командам да юк, ләкин мин лидер булырга карар кылдым. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән, Аллаһымнан сорап, лидер булам ничек тә дип. Минем акчам да җитмәде, ләкин мин үз акчаларым белән ясадым мин лидерны. Үз өстемә чыкса чыктым әйтәм, ләкин ясый. Шулай мин 2 ай тоттым бу лидерны, беренчесендә үз акчам белән төзәсәм, икенчесендә җайлырак булды. Инде инде мин мәгърәк команда белән эшли башлагач, уже командамдагы кешеләр куша башлагач, җайлырак булды инде. Шул беренче айда гына үземнең акчамны түләргә туры килде, үз өстемә чыкты, ләкин бу инде үкенечле әйбер түгел. Ирем каршы түгел иде, иптәшем каршы булмагач, алга. Шулай итеп мин лидер булдым да Дагестанда. Юлтуптың Гүзәл белән икәүләшеп без киттек Дагестанга. Гүзәл инде вакытта Серебряный директор булды, Мәскәүгә барганда старший иде ул, өлкән директор иде, көмеш директор булды. Мин инде лидер. Менә мине ул вакытта сәхнәгә чыгардылар. Минем андагы хис-кичерешләр. Менә шул кемгә мин язылдым, шул кеше дә килгән иде инде, Мәдинә ханым. Беренче кыз белән алар да миңа бүләкләр килгәннәр, бик хөрмәт итеп, мине менә шулай итеп сәхнәгә чыгардылар. Мария Номарова да котлады, киләсе елга 1 елдан да директор булыгыз ди, шулай итеп бик котлады инде. Амин дип тордык инде санда сәхнәдә. Дагестанда йөреп кайттык, экскурсиялар ясап кайттык, кайшады миңа анда. Менә шуннан соң, форумнан соң мин тагын да каракланып инде алга таба эшли башладым. Анда инде миңа партнерлар килде, бизнес партнерлар килде, мин эзләдем, мин көн саен эшләдем, мин команда белән эшләп, гел шулай итеп эшләп торгач, минем инде актив кешеләр дә барлыкка килде. Җәй көн әле тагын бер очрашу ясадым мин кызлар белән. Анда инде күп җыелмасак та җыелдык. Һәм менә ел ахырына таба анда минем инде яхшы гына баллар җыела башлады. Мин инде 4 звание япкан идем анда.
Шаккаттым инде мин бу хәлләргә, бик тиз үсеш китте минем. Һәм көннәрдән бер көнне минем директорым үсеп чыкты. Аның артыннан бер атлы директорлар, аралык белән инде бер веткадан шаккаттым, бер кызым минем 4 ай эчендә директор булды. Бик тиз күтәрелдем. Ул директор булгач, инде мин өлкән директорга да менеп утырдым. Бик озак тормадым, мин 2 каталог тоттым директорны һәм инде өлкән директорга. Менә бу форумнарда катнашу, менә бу аралашып тору, команда белән эшләү мине шушындый зур статуска китерде. Мин шаккаттым бу әйберләргә. Бүген көндә дә менә хәзер команда белән эшлибез. Кызларым үсә, лидерларым үсә, һәрберсенә дә лидер булырга аңлатам инде. Һәрберсе белән эшләргә тырышам. Менә шушы Дагестаннан кайткач, миңа бераз шок булды, дөресен әйткәндә. Әйтәм әле, ул әйберне сөйләмәдем сезгә. Дагестанда бик нык катлады инде Мәдинә ханым. Кайттым да, бер айдан соң мин күрәм, бу Мәдинә ханымда фаберлик әйберләр юк гомумән, статусларга куябыз бит инде. Ниндидер башка компания белән куйган. Мин инде группага язам, Мәдинә, сез әйтәм, башка компаниягә китегез менә. Ярайды ди, мин сиңа әйтергә оялдым ди, кыенсындым ди. Мин ди, син килгәнгә генә килдем ул ди форумга ди, Дагестанга сине котларга ди. Мин ди башка компаниягә китәм ди. Һәм мин шул көнне бик каты еладым. Бик авыр булды миңа. Әле мин командама да яздым. Команда мине бик каты тынычландырды. Бик зур рәхмәт. Шунда мин тойдым үземнең командамның миңа булган җылы мөнәсәбәтен. Әйтәм, мин шундый зур җаваплылык алганмын, күпме кеше чакырганмын, миңа арка чигәргә ярамый. Һәм менә шуннан да нык үсеп директорга җиттем инде. Миңа ничектер удар дип әйтәләрме рус телендә. Менә бик авыр кичердем яны. Чөнки менә бердән-бер мине яздырган кеше, мине әйдәп тә бармады инде ул мине. Теге барбер нәрсә дә булса сорап куйсаң, шуңа мөрәҗәгать итә алырмын мин. Ул да теге ташлап китте дигән шикелле. Гомумән алганда, мин челтәрле бизнеста наставниксыз үстем. Үзем эзләнеп, мөстәкыйль рәвештә. Бүгенге көндә дә мөстәкыйль эшләп утырам, Аллага шөкер, һәм шуны әйтәсем килә. Минем структура, элита Вагапова структурасы беренче урыннарда бара безнең регион буенча. Мин аны инде горурланып әйтә алам, рәхмәт кызларыма. Бик зур рәхмәт, һәм менә кызларга нәрсә әйтәсем килә. Бер кайчан да бу миннән димәгез. Мин дә менә 3 ел килдем, нәтиҗәсез килдем инде, авыр булды миңа. 6%-та утырдым бик озак. Наставниксыз булганга микән инде ул, команда белән эшләмәгәнгәме, менә шулай мин бик озак үстем. Шуңа күрә монда вакыт кирәк, монда ашыгырга кирәкми. Килгәнсез икән челтәрле бизнеска, башлагансыз икән, сезгә ниндидер бер сынаулы вакытны үтәргә кирәк. Монда бер кеше дә менә килеп, бүгеннән үк директор булмый. Әгәр дә менә минем ул кызым 4 айда директор булган икән, ул бит ничек дип әйтим инде. Ул 4 ай эчендә ул бары тик менә шундый кешеләр белән эшләп киткән, алар челтәрле бизнестагы кешеләр. Практикасы булган кеше бәлки тиз күтәреләдер, сүздә юк. Ләкин менә минем кебек практикасы булмаган, нулдән башлаган кешеләр, алар озак үсә. Шуңа күрә монда бик түзәргә кирәк, түземле булырга кирәк, сабыр булырга кирәк һәм беренче көннән үк монда нәтиҗә көтмәскә. 1 ел дигәндә, сез ныклап эшлисез икән, көн саен эшлисез икән, 1 елдан соң нәтиҗә булмый калмый. Нинди дә булса бар нәтиҗә була. Инде 2 елдан соң сезнең тагын да көчлерәк нәтиҗә була. 3 елдан соң сез зур директор булачаксыз. Күп кеше менә шуны аңламый, ярты елда эшләмий китеп баралар. Андыйларым да булды, звание алып китеп баручылар да. Туйдылар алар, дөресен әйткәндә, туйдылар. Шундыйлар да булды. Һәм алар менә хәзер миңа карап торалар да, үкенәләр, ничек шул вакытта киттем икән әле диләр. Һәм яңадан килүчеләр дә булды. 3 тапкыр килүче кешеләрем бар. Вакыт кирәк, вакыт. Тәҗрибә белән генә монда үсешкә ирешергә була. Бергәләп эшләгәндә, команда белән эшләгәндә була. Шуңа күрә менә мин кызларымны һәрвакыт өйрәтәм инде. Лидер булырга өйрәтәм, көн саен эшләргә өйрәтәм. Менә шулай бергә эшләгәндә без бердәм, без көчле. Менә шундый кечкенә генә тарих.